Selam dostlar. Selam şoyanlar, sizin bilen min Baxtiyar ham. Menen var. Bugün biz 2 player games oynayabız. Mında bir көп oyunlar berilgen hem biz şularның birничесін сойлап oynayacakбыз. Hem neticesinde kim köbürek balar жия, şol жеңем. Şolay mı? Min жеңем. Yok men. Әйдә пышаклар oyundan başlayбыз. Әйдә. O benim kızıl. Мен жеңгә. Ay. Бигүсә oynaysan. Әйе. Тек, синең калды эскене. О, шәп, ләктем. Хәзер яңадан. Ах. Эй, Мен дәләкмәдем. минекеләре бетте. Хәзер мин дәгермим икән. Булды. О, синең тагын. Тагын берәү бар әле? Әйе. Yok ләкмәде. Тагын берәү. Булды. Тек. Хәзер тагын бер. О, минем бетте. Синең тагын ничә калды? İyi etmedim. Hazır tağım bir round. Әфәрин. Әйдә, o ikinci oyunга күчәбез. Әйе, ярар. O әйдә канат тартышу. Ә син канатның татарча булган беләсең? Аркан. Әфәрин. Әйдә. Ничек уйныйларсың моны? Басасың. Yok. Инде. Тагын. Ой, Ура! Тек хәзер тагын. яңадым син. Ура, җиңәм. Кызыллар җиңде. Икенче oyun рәттән син мине җиңеп барасың. Әйе. Киләсе oyunda нәрсә уйныйбыз? Әйдә, карыйбыз ниндиләре бар монда. Мин уйлыйм менә аскарак эшлә. Тек. Кайсылары кызык, син уйнаган бармы берәрсен? О, әйдә мини-гольф. Әйдә уйнап карыйк. Киттек. Тек. Беренче кем? Беренче мин. Яны. Гол. Хәзер син. Юк, син. Булды. Хәзер син. Күрдең, монда хәзер картасы хаталырак. Лега алырсың микән? Хәзер күрәбез инде. Эх. Ой. Әфәрин. Олактым. Так. Монда хәзер туры тик китерергә кирәк. Бу тенниска охшаган эзгене. Булмады. Хәзер туры китерәбез дә без Мин аны. уйлыйм, бу бик атлаулы карта. Тек. О, ничек? Булды. Хәзер. Монда җилисә безнең, әйме? Димәк, аны икенче якка җибәрә кирәк. Хәзер әйдә мин шапарымын. Так, димәк, җил безнең Әйе. уң якка исә, без аны күбрәк якка җибәрә кирәк. Аска. Ничек Булды. лектем? Тек, хәзер җилисми. Менә шундый. Юк, син көчен бик дөрес җибәрмәдең. Юк. Хәзер бик көчле аттым. Һәм ләкмәдем. Чөнки аны туры китерергә кирәк. Әйдә. Шул. Ләкмисең. Ләктем. Ничек? Икенче ойынга күчәбезме? Әйдә, тагын. Әлегә безнең исәп 2-1. Әйе. Тек. О, әйдә роллар белән. Мин бу уйынны уйнап карам бар, бик кызык. Киттек. Тек. Минем 0 булды инде. Мин берсен ашадым. Тагын берәү Тек калды. минем икәү. Булды. Исәп 4-кә җиде. О, син миңа
Китересің, балаларын китересің. Эй. Әйде, Өзім... өзің пара. Yok, bilmem. Dostlar, siz bu oyunda jеңе аласыз mı? Bizge жіберерсіз. Hazır. О, ошадым. Ашадың, ләкин шул вакытта бір балыңдай болдың. Hazır, әгәрде мен ләкмем екен, біздің исәп тигізленешек. 4-ке 5. Һәм Алашақ мәнвер ролны. алдым. Тағын мені? О, алдым. Bitkенлі болды әлі бұл. Бүгін де жетті. Тек. Біреу қалды. Яратмен біреу қалғанда. Тағын сен ошадың. Сен мені ұзып кеттің. Әге. Ай. Мен ашадым. Егейді. О, ләкті қазір. Сұңғысы. Ашадым. Менің біреу инді, сенің 9. 10. Ашадым. Бегіші әлі бұл ойна. Роллар ашысы келді. Әлі шақыртабыз мұсың? Сен бүтінлер бітті енді. Ура! Қазір есеп 2-ге 2. Әйді, бұл тапшыруға соңғы ойына ойнайбыз. Һәм ол біздің кім жеңгенін белгілейшек. Яқшы. Тек. Әйді, бақалар турында. Түйінеға бармысан? Қазір қарайбыз. Секірерге керек. Һәм? Мен аңладым. Керек міне бұларны ашарға. Міне ашадым. Сау болыңыз. Бұлай достар, біздің тапшыруыбыз ақырына да якынлашты. Мында әлі ойындар бик көп, шуңа күрә барысы белән дә без танышып өлгерербез дип уйлыйм. Һәм бәлки мин дә берәр ничек җиңермен әле Бахтиярны. Чөнки бүгенге исәп 3-ке 2, мин җиңдем. Карале, чыннан да ролы яхшы сикилеп китте бит минем. Заказ бирәбезме? Әйдә.